Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля сейдина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әлхәмдүлилләһи аллази халакас самавати вал ард ва җәгъәлә зулумати ван нур ва табаракаллази халакал маута вал хаята лияблувакум әйюкум ахсану амала ва хуал азизул гафур. Вальхамдулилләһи аллази шәрәә лигъибадихи ва яссар ва даахум лима тазку бихи нуфусухум ва татаххар. Ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ләһ, ләһул мулку ва ләһул хамду ва куллу шәйин индәһу би әҗәлин мукаддар. Ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух, аллази башира ва анзар. Саллаллаһу алейһи ва аля алихи ва асхабихи ва ман табиахум би ихсани ма ашрака зия ва анвар. Бөтен дөньяны юктан бар иткән һәм бездән үзенең сый-нигъмәтләре белән туендырып торучы Аллаһ Раббымызга хәмд-сәнәләр, мактау, олуглауларыбыз булса иде. Шулай ук Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең хак Рәсүле, безне хак дингә өндәүче, безне хаклыкка өйрәтүче пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә дә салават шәрифләребез булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи бәрәкәтү. Барчаларыбызга да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булсын. Ошбу җомга көннәребез мөбарәк булсын. Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең рәхмәте белән тагын бер җомга көненә ирештек һәм җомга намазын уку нияте белән ошбу мәчеткә җыелдык. Аллаһ Субхану ва Тәгалә бездән риза булса иде һәм шушы гамәлләребезне җиренә җиткереп үтәп, тиешле савапларны алып кайтырга барыбызга да насыйп булса иде. Һәм теләкләре булып та ниндидер сәбәп, гозер аркасында киләлмәүчеләргә дә Алла Субхану ва Тәгалә теләкләренә, ниятләренә күрә савапларын биреп, киләсе намазларга, киләсе җомгаларга аларга да безнең белән бергә гыйбадәттә булырга насыйп булса иде. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген без Пәйгамбәребез, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәссәламгә ничек итеп пәйгамбәрлек килүе турында искә төшереп китәрбез. Искә төшереп китәрбез. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәссәламгә 40 яшь тулганнан соң аңа пәйгамбәрлек килү э, килү рәвешләре башланды. Килү рәвешләре башланды, пәйгамбәрлек килүнең билгеләре башланды. Һәм инде бу хәл 6 ай буе дәвам итте. 6 ай буе дәвам итте. Бу турыда Әл-Байхаки менә нәрсә әйтә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, пәйгамбәрлек вазифасы килүенең беренче билгеләре Рабигыл әүвәл аенда Пәйгамбәребезгә 40 яшь тулгач башлана ди. Һәм бу 6 ай дәвам итә ди, 6 ай. Ә 6 ай үткәннән соң Рамазан аенда Алла субхану ва тәгалә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Җәбраил алейһиссәламне җибәрә ди, җибәрә ди. Һәм инде пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе Җәбраил алейһиссәлам килү турында түбәндәгеләрне әйтә, Мин, ди, Хира тавының куышлыгында гыйбадәт кылганда, ди, минем кырга килде Җәбраил галәйһиссәлам, ди. Һәм ул мине тотып бик нык итеп кысты, ди. Һәм җибәргәннән соң әйтте, ди, Икра, дип, укы, дип. Мин укый белмидер идем, ди. Һәм әйттем аңа, ди, мин укый белмим, дип. Һәм э, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тормышын инде без азмы күпме беләбез, пәйгамбәребез укый да, яза да белми торган кеше иде. Һәм пәйгамбәребез әйтте, мин укый белмим, диде. Һәм ул яңадан мине ныгытып тотып кысты, ди. Җибәргәннән соң әйтте, ди. Икра, дип. Һәм мин аңа шул ук җавапны бирдем, ди. Мин укый белмим бит, ди. Һәм өченче тапкырына кысты һәм әйтте, ди, Икра бисми раббикәлләзи халак, дип. Бар нәрсәне бар кылучы Раббыңның исеме белән укы. Халакал инсана мин галак. Ул кешене оешкан каннан бар кылды. Икра ва раббукал әкрам, укы, синең Раббың киң күңелле, әлләзи галләмә бил каләм, ул каләм белән язу язарга өйрәтте, галләмәл инсана ма ләм я'ләм, кешеләрне белмәгән нәрсәләрен өйрәтте. Менә шушылай Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәссәламгә беренче Коръән аятлары менә шушы рәвештә иңә башлады. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәссәлам менә шушы көннән үз өстенә иң авыр вазифаны алды. Иң авыр вазифаны алды һәм бер каршылыксыз ул аны үтәргә кереште. Үтәргә кереште. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, карыйбыз икән, чынлап та бу бик авыр вазифа иде. Бик авыр вазифа иде, чөнки гарәпләрнең гарәпләрнең үзләренең дине бар иде. Үзләренең гыйбадәт кыла торган рәвешләре бар иде. Һәм шулай ук, шулай ук кайгылары булса, барып, шушы кайгыларын сөйли торган үзләренең иләһе дип атаган потлары бар иде. Әгәр сөенечләре булса, сөенечләрен уртаклашырга барып сөйли торган потлары, иләһе дип атаган үзләренең потлары бар иде. Һәм шулай ук үзләренең тормыш рәвешләре бар иде, гореф-гадәтләре бар иде, аң, фикерләү рәвешләре бар иде һәм тормышка карата мөнәсәбәтләре бар иде һәм тормышка карата үз аллаулары бар иде. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә менә шуларның барсын да үзгәртергә кирәк иде. Менә бу җиңел эш түгел. Бөтенләй тамыры белән тормышка карата булган, кешеләрнең тормышка карата булган мөнәсәбәтләрен, фикерләрен, аңнарын, иләһләрен, гыйбадәт кыла торган рәвешләрен барсын да Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә үзгәртү тора иде. Пәйгамбәребез моны кабул итте. Пәйгамбәребез моны кабул итте. Аллаһ субхана ва тәгаләгә мин буйсындым дип эшкә кереште. Эшкә кереште. Һәм инде бу вазифаны ул 23 ел буе сабырлык белән эшләде. Пәйгамбәребез менә шу вазифаны алып барганда, кешеләргә исламны, динне таратканда бик күп авырлыкларга очрады. Бик күп авырлыкларга очрады. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм хәтерлибез, беләбез, ишеткәнебез бар. Минем дә әйткәнем бар сезгә. Сәҗдәдә вакытта Пәйгамбәребезнең өстенә мал эчәгеләре ташладылар. Мал эчәгеләре, пычрак мал эчәгеләре ташладылар. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм аңа да түзде. Шулай ук Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм халыкка җиткерим дип, Аллаһ субхана ва тәгаләдән әмер килгәч, халыкка җиткер дип, халыкка җиткерим дип кешеләрне э, Мәккә халкын җыйды. Үзе бер калкулыкка Сафа, Сафа тавына менеп басып, һәрбер кабиләнең исеме белән әй Бану, әй Бану Фихр, әй Бану Гади дип һәрберсенә мөрәҗәгать итеп, ул аларны исламга чакырды. Сез хәзерге тормыш белән тормыш итәсез икән, хәзерге рәвештә тормышыгызны алып барасыз икән, Сез бәхеткә ирешмиячәксез. Бу дөньяның да бәхетенә һәм ахирәттә Аллаһ Субхану ва Тәгалә каршына баргач, Аллаһ Тәгаләнең дә рәхмәтенә ирешмиячәксез дип, ул аларга үгет-нәсихәт бирде. Һәм пәйгамбәребез менә шушы сүзләрне әйтүгә аның каршысына Әбу Ләһәб чыгып нәрсә диде? Син безне шуның өчен җыйдыңмы? диде. Син безгә шушы сүзләрне әйтер өчен җыйдыңмы? Синең кулың корысын, дип халыкны таратты. Халыкны өйләренә җибәрде. Менә бу Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм менә шушы Аллаһның сүзләрен җибәргәндә халык Абу Ләһәбнең сүзләрен тыңлап, кире борылып, кайтып киткән чорда Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм нинди хисләр кичергәндер? Моны инде Аллаһ субхану ва тәгалә үзе генә белә. Һәм шулай ук Аллаһның сүзләре ишетелсен дип Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм күрше авылга барып, күрше авыл халкын дәгъват кылганда, исламга өндәгәндә Аның каршысына чыгып, балалар таш атып, аны Мәҗнүн дип атап, таш атып, Аның тәнен җәрәхәтләгәндә, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәссәлам шушы авырлыкларны ничек итеп кичергәндер, моны да Аллаһ субхану ва тәгалә үзе белә. Ләкин Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәссәлам сабыр итте. Аллаһның динен таратканда, Аллаһ юлын барганда, Аллаһның динен таратканда Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәссәлам сабырлык белән таратты. Сабыр итте һәм сабырлык белән таратты. Һәм нәтиҗәгә иреште. Пәйгамбәребез нәтиҗәгә иреште. Һәм инде Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең Коръәни Кәриме соңгы аятләре иңгәч, Аллаһ Субхану ва Тәгалә белән кешеләр арасында инде мөгамәлә тамам булгач, ялгышмасам, Абу Бәкр разыяллаһу анһу әйтте. Абу Бәкр разыяллаһу анһу әйтте, һәр нәрсәнең биек ноктасы бар диде. Шул биек һәр нәрсә шул биек ноктага җиткәч, әкрен генә аска тәгәри диде. Безнең динебезнең дә биек ноктасына, без дә динебезнең биек ноктасына җиттек диде. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, бүген үзебезнең без мөселманнар үзебезнең халәтебезне карыйбыз икән, үзебезнең халәтебезне, үзебезнең тормышыбызны, бөтен мөселман халкының тормышын карыйбыз, уйлыйбыз икән, уйлыйбыз икән. Без инде түбәнлектә. Әлхәмдүлиллә, үзебезнең җир йөзендә мөселман дәүләте, ислам дәүләте бар дип әйтерлек дәүләтебез юк. Әлхәмдүлиллә, менә бит, менә бу мөселман дәүләте, менә бу шәригатьчә, бөтен нәрсәсе шәригатьчә, бөтен нәрсәсе шәригать хөкеме белән хөкем ителә, шәригатьчә алып барыла дип әйтерлек дәүләтебез юк. Динне таратабыз, җиһад кылабыз дип, Аллаһу әкбәр дип акырып йөрүчеләрнең гамәлләрен карыйбыз икән, исламга карата, мөселманлыкка карата, шәригатькә карата э, карата кылына торган бер гамәлләре дә юк. Бер гамәлләре дә исламга да, шәригатькә дә туры килә торган түгел. Һәм инде мөхтәрәм кардәшләр, без карыйбыз икән, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вәссәлам бер үзе, бер үзе Хира тавыннан башлады. Аллаһ субхана ва тәгаләнең әмерләрен кабул итте. Йөрәгенә сеңдерде. Һәм халыкка таратты. Бер үзе. Һәм бер үзе дөньяны үзгәртте. Бүгенгесе көндә без күпме мөселманнар? Җир йөзендә без миллиардтан артык. Миллиардтан артык без җир йөзендә. Валлаһи, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлам безгә бөтен нәрсәне эшләде, җир йөзендә рәхәт булсын өчен, мөселманнар өстенлектә булсын өчен бөтен нәрсәне пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлам эшләде. Безгә бер нәрсә дә эшләргә кирәк түгел. Безгә нәрсә эшләргә кирәк фәкать? Фәкать безгә бер әйберне эшләргә кирәк. Алла Субхану ва Тәгаләнең Коръәни Кәримен өйрәнеп, йөрәгебезгә салып, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның сөннәтен өйрәнеп, йөрәгебезгә салып, шуңа гамәл кылырга кирәк. Бер миллиардтан артык халык җир йөзендә шуны эшли икән, һәрберсе үзенең йөрәгенә сала икән, пәйгамбәр э, Аллаһ субхана ва тәгаләнең сүзләрен, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлламнең сөннәтен, валлаһи башка шуңа гамәл кыла икән, валлаһи башка бер әйбер дә кирәк түгел. Бер әйбер дә кирәк түгел җир йөзендә ислам халкы. Ислам өммәте, мөселман өммәте рәхәт яшәр өчен. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә каршына барганнан соң да якты йөзебез белән барып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер өчен. Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәр барчаларыбызның кальбләребезнең э, кальбләребездәге иманнарыбызны куәтле кылсын һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да Коръән белән сөннәт белән гамәл кылып, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламнең юлыннан барып, Аллаһ Субхану ва Тәгалә каршына барганнан соң Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә насыйп булсын. Бәрәкаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафa'на ва ияkum бил аяти ва зикрил хаким иннаху самиуд дуа.